Командир взвода. Бу 44 нче елны и сугышны без Белоруссиядә мин освобождение булдым и Литвада. Литвада монда 40 чакрым Калининградка җитмичә 44 нче елны 8 августта мине яраландым. 6 ай төрле госпитальләрдә яттым. И 44 нче елны икенче мәртәбә тагын да киттем, фронт эләктем уже. И аннан шал 31 мартта 45 нче елны Василевский язды приказ создания военной комендатуры Кенигсберге. Әллә Кенигсберг алынмаган иде, ә уже состав создали. Мин ранениедан соң, бүген уже не строевой офицер, аша кемнәрендә инвалиды. Вот без инде шунда кем интендантами, кем кая булды. И 40 алды шәһәрне алды. Бисләм. Бу Кенигсбергта 8 районный комендатур. И мин 28 комендатурада. И хәзер мин кемнәр советский властьны ясадык без Кенигсбергта. Калды мин бер яңгыз. 87 офицер алар инде һәлак булдылар. И беләсезме, ә нинди мөселманнар, минем, әлхәмдүлилләһ шөкер, үлсәм дә үкенмим, мин үзебезнең оешманы ясадым мөселманнарныкын. Теге комнатта без мөселманнарның оешмасын ачтык. Беренче вакытта биредә намазны укыды өч кеше, ике кеше, өч кеше, дүрт кеше. И аннан күбәя-күбәя киттек. И бүгенге көндә, Аллага шөкер инде, халык мәчетләргә йөриләр. Безнең динебез, әлхәмдүлилләһ, шөкер, азрак кына булса да күтәрелде. Мин качан фронтта булган вакытта, әле качан бомбить иттеләр, Яттым мин җиргә, үккем нәрсә белгәнемне. Илаһи Раббым, бирмә сугыштан соң бер көн торырга, бер көнгә мин риза идем. Ә хәзер 75 ел торам. Ул вакытта, конечно, кем дә уйламадык без Союздан калырбыз дип. Саңа әйтәм, Аллага шөкер, уже 75 ел без торабыз сугышсыз. Илаһи Раббым, сакласын барыбызны да, мөселманнарны да, кем генә булмасын, сугыш кына булмасын, тере көндә. Биредә торам 75 елдыр биредә торам. Семьям үзебезнеке. Үләмен сөеп үз телебез белән. Улым, кызым, оныкларым без сөйләбез үзебезчә. Авыр булса да, авыр булса да, авыр булса да, беләсезме инде, мин инде жандарм кебек. Аланнар киләләр, урысчасы сөйләгез, әти авыр, сөйләгез. Әти авыр. По команде смерть сөйләгез. Шалай булырмы дип, хәзер шөкер.